Бәйрәм белән, кадерле милләттәшләрем! Бу бик зур бәйрәм! 25 ел элек менә безнең шул конституциябыз кабул ителде. Конституциябездә безнең бөтен хукукларыбыз, бөтен нуктасын нуктага өтергә китереп язылды. Ул конституция ниндидер бер инша язу түгел, конституцияны көн сайын үзгәртеп торып булмый, аны үзгәртергә кирәк түгел. Без шушы конституция белән 25 ел шундый матур итеп яшәдек. Республикабыз чәчәк атты, алга таба да шулай матур итеп, бергә тату булып яшәрбез. Ике дәүләт телен сакларбыз, үзебезнең дәүләт теленең дәрәҗәсен төшермәбез дип уйлыйм. Шуңа күрә мин сезгә туган телемә дигән шигыремне сөйлим. Туган телем, газиз телем, син үз телем, синдә фәхем, синдә гирфан, синдә гилем. Авазлары йырак-йырак бабамнарның, ишетсеннәр иде шуны балаларым. Мең дулкынлы дәрияларның бер дулкыны, йотам дейеп саклап тора мең упкыны. Аксаң иде упкыннарга йотылмыйча, башка дулкын агымнарга кушылмыйча. Туган телем, газиз телем, син үз телем, синдә таны, синдә ахы ерак илнең, авазы син күңелдәге илебезнең, офыклардан офыкларга җиребезнең. Яссалар да, нинди генә имлаларда, үз агышың, үз тавышың дәрьяларда, югалтмыйча саф моң тулы тавышыңны, телим тере дулкын булып агышыңны, телим тере дулкын булып агышыңны.